Xayrı kun milletdaşlar, studiyamızın qonağı Мәскәүдән келген Ямалиев Рустам Фәйз улы. Xayrı kun, сәламлейбез сезне. Иңлек Рустам Фәйзович, менә бүген ниндирәк вазифалар башкарасыз? Гомумән татар милләтен үстерү өчен ниндирәк хезмәт куясыз? Шуннан башласак иде. Менә без бу очрашуга бик әзерләнеп килдек, бик дулкынланып килдек. Безнең бик күп хисләр, уйлар инде дә. Без моңар әзерләндек 2 ел. Сайладык, кем фикер йөртә, кем татар телен, милләтне яхшы белә, кем булды беренче съездда, кем икенче, кем өченче, һәрбер съезддан алып 10-15 кеше, менә шулардан без алдык интервью гына түгел, мөрәҗәгать алдык. Менә нәрсә алар уйлаганнар 30 еллык, нинди заманалар булган 30 еллык, нинди хисләр булган. Менә нинди ул бит шундый дулкынлык, шундый бит беренче съезд. 92 ел, 97 ел икенчесе. Без анда булдык группада Азат Шайму-Зейдинов белән без менә кичләр буяны сөйләшәдек. Ул. И менә без монда килдек, менә шул видео материал белән 2 ел без аны төшердек. И без аннан соң булдык 20 зур шәһәрләрдә Россиянең, булдык 10 районда Татарстанның. Без кешедән күп фикерләр җыйдык. Менә без монда алып килдек бик зур капчык. Шул капчыкта меңнәгән фикерләр. Шул меңнәгән фикерләрдән без айырылдык. Айырдык 36 пункт урысча, 20 татарча. Шуларны барсында җыеп без ВКТга керттек. Менә резолюциягә, менә аларны карап кертсәләр бик яхшы булыр иде. Нәрсәләр гаҗәпләндерде менә бу эшләгән вакытта 30 еллык менә булган дип халыктан сорашкансыз, менә нәрсәгә шаккаттыгыз беренче чиратта? Без нәрсәдә шаккаттык, менә олсак менә дә теге менә борынгы заманалар, пещерный век алсак, или же онда да яшьләрне ачланганнар, яшьләр безнең андый түгел, яшьләр безнең фәлән, тегелән, менә мин уйлаганча, безнең бик яхшы яшьләр, без алар белән эшләйбез. Менә безнең алар белән безнең алар 4000. Менә алар белән без гел очрашабыз, гел сөйләшәбез. Шулай итеп, менә шул яшьләр мине гел шундый менә дулкынланып нитеп без алар белән сөйләшәбез. Аннан соң менә без соңгы 2 ел гына, соңгы 2 ел без элек тә эшләйдек, но булай менә без хәзер кирип киттек мәктәпләргә, детсадларга. Менә без сөйләшәбез детсадларның кем анда эшләй. Без кирип киттек мәктәпләргә, и шул мәктәпләр укучылар арасында шундый сәләтле, мәгәнәле, милли, рухлы, иманлы шундый кешеләр бар. Менә ул будущий политиклар. Менә алар арасында Индус Тагировлар бар, Митимин Шариповчлар бар, Василь Гаязовчлар бар. Менә аларны хәзер сайлап, аларны бүлеп, аларны үстерергә безгә кирәк. Демәк, сез көтеп утырмыйсыз? Сез инде аларны мәктәп елларыннан, балалар бакчасыннан күреп алып. Аларны барсында алабыз инде аралашырга, мәктәптә булса әтиәниләр белән, менә безнең инде менә хәзер алар күп түгел, алар штучный алар менә дә. Ну менә 2 елда без, может быть, менә тапканбыз бер 40-45 кеше. Түгел инде ул 45 кеше. Хәзер без шул 45 кешене инде безнең, значит, максат шуларны үстереп, аралашып, алар белән инде менә аны шундый юлга булар киләсәктә идеологи татарского национального движения фикер йөртүчеләр дип без бик шуңар шанып калабыз. Мәскәүдән инде эшчәнлек алып барасыз. Гомумән татарлар белән эшләү безнең илебезнең башкаласында авырмы, юкмы? Мәскәүдә авыррак. Мәскәүдә авыррак, и шуңар менә безнең нәрсә белән безнең оешма аерылып тора. Без тюркский халыкларны да үзебезгә чакырабыз инде. Менә безнең интеграция булачак. Менә безнең тюркский халыклар бездә чыгыш ясайлар, без аларны гел аңлап утырабыз инде. Менә уйгур, кумык, болгар, карачаевецлар беренчедән. Аннан соң без Мәскәүдә авыр, нигә безнең Мәскәүдә православие татарлар күп. Безнең Мәскәүдә исем татарча, фамилия татарча, сөйләшү әз. Шуңар без яшь әтиәниләргә шулар белән эш алып барабыз. Аларның балалары булса, беренче сүзләре, уйлары, фикерләре, хисләре шул бәләкәй баланың татарча булсын ие.
Ничек башкарырга моны? Чөнки хәзер без әйтәбез, балалар шул телефонда дип, әтиеннәрнең вакытлары юк дибез. Мәскәүдә бигрәк тә әле аралашу рус телендә бөтен җирдә барган мөхиттә, ничек башкарырга моны сезнең? Менә татарча разъяснительный тренинг, менә без нәрсә белән без аерылып торабыз, безнең шуңар өчен күп критика безнең адреска. Без применяем критик, внушение, менә разъяснительный, менә аларның менә җаваплылыкны күтәреп, җараттыруны, значит, кирәклеген белдереп инде, тарихны сөйләп. Менә шундый без алар белән эш алып барабыз. Менә шуңар авыррак Мәскәүдә. Но без бу яшьләргә, бу эшкә бик шанабыз, бик оптимизм белән карайбыз. Мәскәүдә без татар телен бирешмәйбез, киләсе буыннарга тапшырырбыз. Нинди чаралар үткәрелә ел дәвамында, менә яшьләр арасында булсын, ул башкалар арасында ничек оештырасыз аларны? Менә безгә каршы хәзердә бик авыр ассимиляция белән. Безнең менә 90% татар ир булса или хатын булса татар, икенче милләт булса, бу гаиләдә татар теле бетә. Бу милләт татар теле бетә монда 90%. Шуңар каршы чыгарга без уйлыйбыз инде. Менә татар среда без ясайбыз. Менә Мәскәүдә без үткәрәбез 100 чара җылга. Менә теге атнада безнең булды 2 аллагый. 2 көнлек булды безнең менә 200 кеше походка рәхәт фест булды. Менә шунда алар шул 200 кешедән 100 кешесе беренче тапкыр килделәр, да. Менә алар анда танышып инде, көн буе волейбол, уйнаннар уйнап, шунда сабан кебек инде, биеп, җырлап инде, менә шунда без күрәбез шул аллагайларда таныштырып нитеп инде. И бик зур эш кирәк алып барырга яшь әти-әниләр белән. Монсы мөһимрәк төрдә әле балаларга караганда, ие. Менә студентларга инде башларына, мийләренә, җөрәкләренә шул менә татар кирәк, татар дип кич буе без шулар белән шунда эш алып барабыз. Тагын Татарстан белән элемтә ничек көйләнгән? Чөнки барыбер Татарстанда бит инде безнең татар мөхите зурактыр Мәскәүгә караганда. Ничек торасыз? Мин беләм, сез Татарстанда да еш буласыз. Һәр вакыт монда 2 арада йөрисез. Менә ничек эшлисез ул яктан? Ниндирәк эшләр башкарасыз? Һәм гомумән безнең республика белән элемтә ничек көйләнгән сезнең? Менә көйләнгән, менә 2 еллык ВКТ алды, значит, стратегия. Менә шул стратегияне без барыбыз да кабул итеп, менә стратегиягә Мәскәүгә кушып, менә бу җөмләләрне без куштык инде, да. Безнең ВКТ белән бик яхшы безнең аралашабыз. Менә жаңа безнең, значит, Данис Фанисович исполком. Менә аның белән бик яхшы безнең элемтә, ул безгә әзрәк акрын гына замечание да жасап ала. Вот без шәһәрләргә барганда аларга әйтәбез. Потому что менә берничә булды без Уфага мин киләм, анда Васильга яшьдә килгән. Теге как-то без хәзер аларны Данис Фанис белән сөйләшәбез, аның белән элемтә бар. Без бөтен материалларны пользуемся Аккалфакның. Менә ул уникальный оешма ул Аккалфак, да? Бернинди милләттә анда оешма юк Аккалфак. Менә аларның дискаларын, китапларын алып, Мәскәүдә без алар белән кулланабыз. Менә минем әзрәк әйтәсе килә, менә Казанда, безнең Мәскәүдә 20 вузда бар 20 студент татар милли шундый оешма, татар башкорт. Менә нигә соң Казанда юк ул? Менә институтларда юк бит, менә күп институтта да юк татар шундый яшьләр национальный татар оешма. Димәк, оешмалар аерым бар, менә югары курсларында юк. Институтларда юк, мәктәпләрдә юк. Менә шундый Казанда монда бит аксакаллар, монда площадкаларында, монда бөтен условия бар. Менә шуңар бу съездда аны карарма юкмы, без аны жазып җибәрдек. Менә бүгенге көндә Казанда, Уфада менә шул эш студентлар арасында кирәк күтәрергә. Анары геройлар да кирәк бит инде. Безнең татар милләтеннән булган шәхесләребез байтак. Ил күләмендә, дөнья күләмендә менә аларның татар телендә аралашмавы ни дәрәҗәдә мөһим дип саныйсыз? Менә безнең бик күп артистлар бар, геройлар бар. Менә алар, мин татар, менә алар барсыннар институтка, студентлар белән сөйләшсеннәр. Менә күбрәк аралашсыннар. Менә татар теле турында сүз алып барсыннар менә. Без чакырабыз, күп кеше безгә килә. Менә Муса Джалиның кызы килә, менә аңар зур рәхмәт. Артистлар күп килә. Менә булай күп артистлар җирми шул менә. Аларның ишләрендә
миллик теге менә иманлык, рухлык әс. Менә без шуңар яшьләрне уятасы килә шул яшьләрдән инде менә. Якындагы планнар нинди? Нәрсәләр эшләргә җыенасыз? Ниндирәк максатлар куясыз алдыгызга? Менә безнең, значит, теге атнада без булдык Петров көндә, 3 көндә мин аларга рәхмәт әйттем, теге халык саны буенча алар мине бик монда поддержали. Менә хәзер теге атнада минем менә бу августта минем 10 мәктәпкә барага исәп. 10 мәктәпкә. Мин барамын, значит, хәзер бит каникулы инде. Укытучыларны менә шул активистларны чакырып инде. Менә Нижнекамскида бар мәктәп, 36-нчы мәктәп. Менә алар мине чакырдылар теге атнада. Менә алар шундый оешма Табеевское движение. Менә элек булган пионерлар, комсомоллар, а менә хәзер Табеевское движение. Мине инде зурлап шул Табеевское движениегә алар кертеп, миңа значоклар биреп инде. Менә шулай иттереп, шул менә кем яхшы укый, кем яхшы тәртип, кем яхшы менә шундый яшьләр мәктәп арасында кирәк оешмалар оештырырга хәзер менә 6-нчы, 7-нче, 5-нче класс кирәк оешмалар общий, межнациональныйлар инде пионер кебек, и кирәк татар оешмалары оештырырга менә шул балалар арасында инде. Менә без 10 мәктәпкә исәп инде, без инде бик күп безгә шалтыраталар, Аллага кирәк дип инде. И у нас безне азрак критика булды спиддейтинг турында да. Теге спиддейтинг беләсез да. Шуңар без инде менә сройлар, без инде менә хәзер августта безнең 2 спиддейтинг булачак Мәскәүдә. Шул кешеләрне таныштырып инде ассимиляциягә шундый без каршы чыгабыз инде менә шундый чаралар белән. Татар халкына теләкләрегез сезнең нәрсәләр теләр идегез? Татар халыкна мин теләр идем. Әйдәгез барыбыз да һәрберебез үз урынында менә утырыйк та үләйек. Ничек татар телен сакларга? Нәрсә татар телен саклау өчен менә сез эшләйсез. Сез эшләй аласыз, и сез бүген эшләйсез. Сез күршеләр белән, танышыгыз татарлар белән, шәйләр ишегез. Сез племянниклар белән, балалар белән сөйләшегез. Татар теле турында. Нинди безнең геройлар бар, гурулланырга кем кешеләр бар. Сез киләсе татар милләт турында сөйләшегез. Сез тарих турында сөйләсегез. Менә шулай итеп һәрбер татардан хәзер бөтен нәрсә тора, и бик зур хәзер безнең өмет общественникларга. Менә ничек общественниклар эшне оештыралар, менә шулардан бик күп нәрсә тора. Мин теләрим яхшы сәламәтлек, гаиләләр, дөньялар тыныч булсын. Бик зур рәхмәт килеп фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен. Рөстәм Ямалиев иде бездә кунакта, милләтебез чыннан да үсештә булсын иде.